Томгавов, мин Рустем Нуруев, сираттага кыска видео дарис. Лимитем, алиги дарис Википедияга кагылышлы булар. Хэм Википедия, хэм Викидата мәгълүматтарына. Әле мөрәҗәгать иттеләр, яңа мәкалә язгайнык. Уга универсал карточка калыбы куйгайнык. Бер нәмәлә күренмәй диләр. Әзер аңлатып китәм һәм был етешерлекте ничек бүтерүгә була. Был мәкалә өзелгән башка тел бүлектәре менән бәйләнгән Викидатага һылтанмаһы бар. Калып картышкаһының башы күренә исеме, әмма ләкин мәгбер генә мәгълүмәт тә юк. Ни өчен? Чөнки Викидаталары мәгълүмәт базасында мәмрия дигән төшенсәнең шәхсәт сорагыннан башка мәкаләнең исеменән башка бернинди дә мәгълүмәт юк. Ул мәгълүмәтте без мәгълүмәттәрне булган тиклем хәзер тултырып китәбез. Каян алырга? Бул мәмрия турында мәгълүмәтте без әлбәттә башка төбүлектәрдән асып карай алабыз. Уларда чөнки универсал карточка куелмаган, мәкаләнең үзендә нимәләр язылган. Әйтик, менә мәкаләнең үзендә торган калып карточка һәм мәгълүмәттәр. Шуңа күрә без улардан алабыз. Беренче, был мәмрия кайсы илдә? Дәүләт Әзербайҗан дәүләтендә сохранить. Егер тергә, так, икенченә. Таяк манга түгел. Дәүләт Кинсинен административ территориал Бремек. Тиген, әлбәттә бездә ул Бремек юк. Бердамли районы. Бердамли. Ильяки оны язмай торайык. Асыклага сыялылар. Безгә билдәле географик координаталарда без буны күчерәбез дә алабыз хәзер аны. Билдәле булган координаталары юк болай түгелдер мөгаен. Мөгаен да болайдыр. Әгәр шул координаталарды алып карарга шулай күчереп. Юк, дөрес түгел ди. Бына хәзер дөре. Бына хәзер дөре. Күрә сахара. Язып куяк. Тагын нимә? Кен тавар. Дәвер, палеолит дәвере. Бар микән дәвер? Киңлегеннән бейеклеге деген бурап байык бына шулды ул киңлегеннән бейеклеге куябыз хранить һәм сезгә рәсем куяк рәсеме рәсемен алу өчен исемне
куябыз. Бына шулай башка мәгълүматтарды да мәмриянең яки башка объекттардан куярга була. Хәзер башкортны кызарына күтүп барайык. Бездем мине бу картаны күрсәтте булды. Хәзер мөмкин тикле мәгълүматты күрһәтә. Бына шулай Wikidata-лар мәгълүматтарды тултырырга мөмкин һәм кирәк. Шуның белән был дәрес тамам. Рәхмәт. Үткән дәрестәрде, киләсәк дәрестәрде карагыз. Безнең белән калыгыз. Уңышлар булыгыз.